Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ramazan Şerif ayı kişe Kiyamov Rifat'ını koygan edim bütün medalleri bilen Zubçenyevka betinde ol Tatar bistesi. Şunda Saitov İskender abi da Zubçenyevka'da tıra bütün şahıslar bunda bizning kubası şunda tıralar. Bugün anam bilen şuraşı boldık. Rasih şagala diye şuraşı bu tariqa zgina demetem şagam. Mana şuşunday bizge kitirdi bulaklar. Mana birisi mana ikincisi diplom. İskender abi yıl sayın bizning uzdara festival 5 yıl boyuna endi hazır 5 yıl boyuna festival uzdara manda международный tigi şuprak şaprak qana ketkina tugul bu bik zor серьезный bulak manda diplomni algan bizning Qarag'azal kam algan diplomni Шангареев Абдулкаюм 9 лет, город Стокгольм, Швеция, номинация «Художественное слово». Ана шундай диплом берилген Абдулкаюмга. Әйтәсе килә нәрсәне соңгы елларда Исмаил абыйның менә бу хезмәтен күзәтеп торабыз. Гарәп илләрендә йөргәннәрен, Европада йөргәннәрен, соңгы вакытта Төркиядә йөргәннәрен татар өчен җан атып йөри, милләт дип, өммәт дип бик шатландыра. Үзендә бер күрсәк яхшы булыр иде. Мин үзем теге туым Гали авылыннан булгачтын, аның әтисе имам булып торган мәхәлләдә имам булырга насыйп булды. Аның турында бик матур сүзләр ишеткән идек. Исмаил абыйның әтисе турында. Шуңа күрә инде бик шатланабыз. Алмагачтан ерак китмәгән, Аллага шөкер, малае да үзе кебек шундый ни булган. Милләт өчен янып йөри торган кеше булган, дин өчен. Карагыз әле, монда мин бит бая әйткән идем, чүпрәк чапрак кына түгел, юк кына түгел бу дип. Монда карагыз әле, кемнәрнең куллары бар бу дипломда. Ганиева Венера Ахатовна, председатель жюри, народная артистка Российской Федерации и Республики Татарстан, кулы койган үзенеке. Айметов Рамис Киямович, поэт, заслуженный деятель искусств Республики Татарстан, лауреат республиканских и литературных премий имени Мусы Джалиль. Именно бір этаж ғаның нейлері, заслуғы нейлері, нәрселері, дәрежелері. Файзуллина Нурзида Ахмедзяна, заслуженный учитель Республики Татарстан, учитель татарского языка и литературы. Баталова Альфия Рифкатовна, учитель татарского языка и литературы, почетный работник общего образования Российской Федерации. Хаметов Айрат Ринатович, заслуженный артист Российской Федерации, народный артист Республики Татарстан, обладатель золотой медали Тюркского мира, кавалер ордена Дружбы Южной Осетии, художественный руководитель государственного ансамбля песни и танца Республики Татарстан. Ильясов Расим Адгамович, народный артист Республики Татарстан, профессор, декан факультета Высшей школы искусств. Казгик, художественный руководитель и дирижер оркестра Казан Нуры. Гарланов Анвар Имранович, председатель исполкома Самарской областной татарской национальной культурной автономии. Абдулкаюм, сені тәбриклейбіз, сен молодец, сіз молодцы, Шангараевлар молодцы. Қайда ғана болсағыз да өз тілімізде шартлатып сөйләшәсіз, йырлар йырлайсыз, шигырьләр сөйлейсіз. Безгә бу инде бик зур дәрес. Без шатланабыз, горурланабыз сезнең барлыгыгыз белән. Тәбриклейбез, Рамазан Шәриф айлары мөбарәк булсын. Наил брат килер Стамбулдан, Наилгә мин моны тапшырырмын. Пока бу әйберләр миндә тора. Наил килү белән, иншалла бу дипломнар сиңа килеп җитәр. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.